Менә мәсәлән углерод. Иң мөһим элементларның берсе. 179-нчы гимназиянең чыгарылыш сыйныф укучысы Әмир Баһаветдинов хәрби табиб булырга хыяллана. Медицина университетына укырга керү өчен химия белән биология фәннәреннән бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнә. Мин өйдә бер үзем төрле китаплар буенча һәм төрле биремнәр ясап карыйм. Бу имтихан минем өчен бик мөһим, чөнки ул минем язмышымны хәл итә. Киләчәктә мин табиб булырга телим. Аттестатны исә бу ел бердәм дәүләт имтиханын тапшырмыйча да алырга мөмкин. Югары уку йортына керү теләге булмаса, рус теле һәм математикадан дәүләт чыгарылыш имтиханын бирүдә җитә. 2 ел алмыйча эшкә бирсәләр дип әйтегәндә, ул очракта аттестат аларның кулларына бирелә. Медалистлар өчен рус телен һәм математиканы 5-кә бирү сорала. Әлбәттә, күпләр бердәм дәүләт имтиханын тапшырачак. Быел 18 мең бала теркәлгән, 2536-сы информатика фәнен сайлаган. Бу узган елга караганда 588 укучыга күбрәк. Бу елның төп яңалыкларының берсе ул информатика буенча бердәм дәүләт имтиханын гадәттәгечә бланкларда түгел, компьютерларда тапшырачаклар. Алдан үз көчләрен сынап карый алсыннар өчен һәрбер мәктәптә менә шушындый махсус сайтка кирип әлеге имтиханны биреп карау мөмкинлеге тудырылган. Информатикадан электрон имтиханны Татарстандагы 83 мәктәптә биреп булачак. Анда өстәмә компьютер, камералар, принтер, сканерлар урнаштырыла. Быел республика 500+ федераль проектына да кушыла. Ул түбән күрсәткечле мәктәпләр белән эшләүне күздә тота. Булар ярдәмгә мохтаҗ мәктәпләр. Алар безнең былтыр 71 мәктәп иде республикада. Быел шуларның без 24-ен алдык. Аерым өстәмә эшләргә алар белән һәм алар белән эшлибез. Бу мәктәпләргә һәрберсенә остаз билгеләнгән. Чыгарылыш имтиханнары быел 25 майдан 2 июльгә кадәр дәвам итәчәк. БДИ тапшыру исә 31 майдан башлана. Имтиханнарны үткәрүгә 6500 укытучы җәлеп ителер дип көтелә. Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.